Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Балалар иминлегем өлкәннәр кулында. Ел кичүе никадәр куркынычсыз булырга тиеш һәм нинди гади кагыйдәләр кеше гомерен саклап калырга ярдәм итә ала. Батырлыгы мәңгелек. Зәйгете һәлак булганнан соң махсус операциядә күрсәткән батырлыгы өчен бүләкләнде. Чарада кемнәр катнашты? Күл буйлары ап-ак, суы сап-салкын. Россиянең иң кыю спортчылары Әлмәттә җыелды. Мош булу өчен нәрсә кирәк? Ел башыннан инвалидлар өчен парковка урыннарына законсыз рәвештә машиналарын куйган әлмәтләргә 650 мең сумлык штраф салынган. Автоинспекторлар атна саен диярлек рейдларга чыга. Соңгы 2 көндә 16 машина йөртүче җаваплылыкка тартылган. 3 машина штраф стоянкага озатылган. Рейдларның берсендә безнең иҗат төркеме булып кайтты. А сколько времени уходит на одну машину? Около 3-4 минут. Эвакуатор якында гына булса, урынсыз калган инвалидка озак көтәргә туры килмәячәк. Бу юлы кагыйдә бузучы хокук сакчыларына үзе үк килгән. Гадәттә сәламәтлекләре ягыннан шикле кешеләр өчен каралган урыннар махсус билгеләр белән җиһазландырыла һәм аларны чыгу-керү юллары тирәсендә урнаштыралар. Автоинспекторлар барлык машина йөртүчеләргә вакыт һәм нервларны юкка сарыф итмәс өчен машина кую кагыйдәләрен бузмаска кирәклеген кисәтә. Мин бу урынга һәрвакыт туктала идем дигән акланулар һәм әгәр дә минем машинам сезгә шаласа, номер буенча шалтыратыгыз дигән язулар ярдәм итмәячәк. В этот раз удобно, да, получилось? И неудобно. Ну, прям возле ГИБДД? Ну, это да. А почему неудобно? Вот углу глубоко стоит. Транспортны тартып алу һәм аны штрафстоянкада тоту шактый кесәгә сугам. Тәүлегенә 1000 сум түләргә туры киләчәк. Штраф турында да онытырга кирәкми. Аның күләме 5000 сум тәшкил итә. Шулай итеп, әлеге хилафлык иң кыйммәт кагыйдә бузулар рәтенә керә. Экипажи. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре инвалидлар өчен парковка урыннарын тикшерә. Машина кую урынының кичкенә генә өлешен биләп торган очракта да автомобильчене административ җаваплылык көтә. Чөнки сәламәтлекләре ягыннан шикле кешеләр өчен күбрәк урын кирәк булуы ихтимал. Бүгенге көндә җавапсыз машина йөртүчеләр саны 130дан артып китә. Шуларның 16сы 2 көн эчендә штрафка тартылган. 4 автомобиль хуҗасы үз транспортын штраф стоянкадан алып киткән. Автоинспекторлар мәгълүматлары буенча июль азагында хукук бузучылар саны 20гә дә барып җитмәгән булган. Ноябрь уртасыннан тикшерүләр башлану белән күрсәткеч бермә-бер арткан. Ел башыннан Әлмәт юлларында бер баланың гомере өзелгән, 20дән артык сабый зыян күргән. Юл хәрәкәте иминлеге белгечләре һәм автоинспекторлар балалар һәм өлкәннәргә, машина йөртүчеләргә һәм җәяүләргә куркынычсызлык кагыйдәләре турында искә төшерә. Яшь инспекторлар һәм аларның өлкән хезмәттәшләре нәни җәяүләр һәм аларның әти-әниләренә юлны дөрес кичү буенча белемнәрен яңартыр өчен 29нчы балалар бакчасында очрашу уздырды. А вот как перейти правильно по пешеходным переходам? Сначала смотрим налево, потом смотрим Ребят, направо. слушайте, правильно отвечает. Сначала налево, потом направо. Олеся Тажипова әлеге җәяүләр кичү буенча көн саен диярлек йөри. Сабыен балалар бакчасына китерә. Бу юлы ул яшь инспекторлар белән очрашты. Алар юлда үз-үзенә тоту кагыйдәләрен искә төшерде. А как светофор поставили, Бирегә светофор куйгач юл куркынычсызга әверелде. не опасная дорога. Кичү урынының куркынычсыз булуы гына аз. Юл аша чыкканда игътибар белән башта сулга, аннан уңга карарга кирәк. В любом случае никогда, потому что это... Төрле вакытлар булырга мөмкин. Машина белән дә шул ук кеше идарә итә. Ни булмас, сакланганны Аллаһ саклар. Факторы, поэтому нужно береженого Бог бережет. Тукай проспекты һәм Белоглазов урамы киселешендә машина акымы күзәтелми. Ләкин бу тирәләрдә бик күп җәяүләр йөри. Әлеге районда 2 мәктәп, институт һәм балалар бакчасы урнашкан. Соңгысы янында исә акциядә катнашучылар җыелды. Гомумән алганда бу урынны 3500дән артык бала һәм яшүсмер уза. Зур агымнар иртәнге 8дә һәм көндез сәгать 2ләр тирәсендә күзәтелә. Не оборачиваются, не смотрят. Як-якларына карамыйлар, капюшоннарын да төшермичә йөриләр. Идут с закрытым капюшоном. Ленар Галиев акциягә улы Марсель белән кушылды. Ленар 25 еллык стажы булган машина йөртүче. Көн саен җәяүдә йөри. Машина йөртүче буларак та, җәяүле буларак та куркынычсыз кагыйдәләрен катгый үти. Я стою даже на
Юлда машина булмаса да, кызыл яна икән, димәк көтеп торам. Югыйсә, өйрәнеп китсәң, гадәт буенча светофорның тыелган сигналыннан һәрвакыт йөрү ихтималы бар. Юл хәрәкәте иминлеге белгечләре һәм автоинспекторлар җәүлеләр, бигрәк тә яшьләрнең игътибарын иң гади һәм иң нәтиҗәле куркынычсызлык кагыйдәләренә юнәлтә. Пешеходам рекомендуется, а вне населенных пунктов пешеходы обязаны иметь при себе предметы. Җәүләрдән авыл җирлегендә яктылык кайтарту элементлары белән йөрү сорала. Автомобильчеләр аларны ерактан ук күреп торырга тиеш. Это простой в применении жизненно важный аксессуар. Елның 11 аенда Әлмәт юлларында балалар катнашында 21 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Бер баланың гомере өзелгән, 21 сабый төрле тән җәрәхәтләре алган. Зәй егете батырлык ордены белән бүләкләнде. Рядовой Дмитрий Милочкин 19 апрельдә махсус хәрби операция барышында һәлак була. Батырлык, кыюлы һәм фидакарлык өчен бүләк геройның әти-әнисенә тапшырылды. Адилә Борханова дәвам итә. Махсус хәрби операциядә хәрби бурычын үтәгәндә күрсәткән батырлыгы өчен Дмитрий Милочкин хәлак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Бүләкне исә егетнең әти-әнисенә тапшырдылар. Район башлыгы якыннарына сабырлык теләп, каһарман ул үстергәннәре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. За мужество и отвагу, который наш земляк Милочкин Дмитрий Федорович проявил при выполнении боевой задачи, указом президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина награжден орденом мужества посмертно. Дәүләт бүләген тапшыру чарасында Дмитрий Милочкинның бер туган әнәләре, якын туганнары чакырылган. Тяжело очень, конечно. Не дай бог никому так детей терять. Чарага килгән һәркем Дмитрий Милочкинны 1 минут тынлык белән искә алды. Аның батырлыгы зәйлеләр күңелендә мәңге сакланып калыр. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Мәктәп укучылары һәр бәйрәмне көтеп ала. Яңа ел бигрәк тә күңелле мәшәкатьләр алып килә. Баулының 2нче мәктәбендә белем алучы 3нче сыйныф укучылары Кыш бабайга хат яздылар. Индира Сайфуллина дәвам итә. Хәзер бергә Кыш бабайга хат язабыз һәм үзебезнең теләкләребезне әйтәбез. Татар теле һәм татар әдәбияты укытучылары Айсылу Вәлиева һәм Алсу Миннәгалимова дәрес башында укучыларга хат язу тәртибен аңлаттылар. Кыш бабай хикмәтләре турында татар телендә кыска гына видео тасма да карадылар. Аның киңәшләрен бергәләп укыдылар. Ondan соң укучылар Кыш бабайга хат язарга кирештеләр. Кемдер рәсем ясый, кемдер теләген Кыш бабайга җиткерү өчен хат язды. Кыш бабайдан конфетлар һәм уенчыклар сорадым. Мин Кыш бабайга зур аю сорадым. Мин Кыш бабайдан уенчыклар һәм конфетлар сорадым. Без иде ел сайын шыршыныз бизибез. Без укучылар белән рәхәтләнеп бу бәйрәмнәргә әзерләнәбез. Алар белән җырлар, шигырьләр өйрәнәбез, рәсемнәр ясыйбыз. Бүген Кыш бабайны каршы алырга әзерлек эшләре башлады. Укучылар инде алдан чыршы рәсемнәре ясап куйганнар иде. Җыр өйрәндек Кыш бабай турында. Бүген Кыш бабайга хат язабыз. Дәрес тәмамланганчы һәр укучы үзенең хатын язып бетерергә тырышты. Индира Сайфуллина, Булат Минхаҗев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Моржлар һәм ак аюлар кышкы йөзү сөючеләрне ничек кенә атамыйлар. Әлеге спорт түрі буенча Әлмәтнең Айсберг клубында Татарстан Республикасының 15нче чемпионаты узды. Чыныккан спортчылар Россиянең төрле почмагыннан җыелды. Ачык суда илнең 10 шәһәреннән килгән йөзләгән кеше очрашты. Как вам вода? Да здорово, теплая. Урамда кышкы суык, шәһәр күленең боз калынлыгы 16 см. Мондый салкыннардан мөгаен моржлар гына курыкмыйдыр. Александра Калягина бозлы су буенча 25 метрны 27 секунд эчендә узды. Ханым кышкы йөзү белән инде 15 ел шөгыльләнә. Шул вакыттан бирле һич авырганым юк ди ул. Бозлы суга чуму күңел ачу ысылугына түгел, ә бөтен ил буенча меңләгән йөзүчеләрне җәлеп итә торган спорт төре. Россиянең төрле почмакларыннан килгән моржлар Татарстан чемпионатында беренче ел гына очрашмый. Катнашучылар арасында күп тапкырлар дөнья чемпионы исеменә лаек булган Роман Петров та бар. Ул Тольяттида яши, чынлыгы үзәгендә шөгыльләнә. Әлмәттә инде 10 тапкырдан артык кунак булдым ди Ират. Ярышлар Айсберг сәламәтлек һәм кышкы йөзү үзәгендә узды. Әлмәт моржларының йортлары инде 46
16 ел спортчылар кабул итә. Бу суында кыюну сәламәтлек өчен файдалы. Шуңа да әлеге спорт түре көннән-көн таныла. Ләкин мондый экстремаль спорт белән шөгыльләнү өчен әзерлек булырга тиеш. Каршылыклары булган кешегә бозлы суда yüзүдән баш тартырга кирәк. Ә менә яшь буенча шикләүләр юк. Ярышларда төрле яшьтәге ир-атлар һәм хатын-кызлар 25, 50, 100 һәм 200 метрга йөздиләр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.